Аллаһу Субханаһу ва Тәгаләгә һәрберчә мактау сәнәләребез, хәмд сәнәләребез булсын. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәллям гайрәк түләребездән чыккан салават шәрифәләребез ирешсен. Аллаһ Тәгалә шушы җомга көннәребезне, Рамазан айларын мөбарәк кылсын. Кылган гыйбадәтләребезне, тоткан уразаларыбызны кабул әйләп, белеп-белми кылган гөнаһларыбызны гафу әйләсен, кичерә күрсен. Аллаһ Тәгалә йөрәкләребезне иман белән һәм дә шушы Аллаһ Тәгаләгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям мәхәббәт белән байыта күрсен. Күңелләребезне ачсын изгелеккә Аллаһ Тәгалә һәм дә күркәм холык белән нурласын. Йөзләребезне нурласын Аллаһ Тәгалә шушы гыйбадәт нуры белән. Һәм дә гомерләребезне Аллаһ Тәгалә безгә бәрәкәт белән яшәргә насыйплар әйләсен. Мөхтәрәм кардәшләр, иң зур дәрәҗәсен Аллаһ Тәгалә насыйп итеп, инде үзенең рәхмәтләренә ирешеп, җәннәтләргә кирип пәрдәсез ирларын күрергә насыйплар әйләсен. Бүген иншаллаһ киләчәк көтәсе сүзебез иншаллаһ шушы әзрәк кенә Рамазан айы булгач, Рамазан аенда кылына торган изге гамәлләр турында. Шуларның берсе әлбәттә инде ул Коръән уку. Коръән уку, чөнки күп кенә мөселманнар өчен Рамазан аенда Коръән уку ул активлаша. Һәм ул дөресте дә шулай. Чөнки әйтелгәнчә шулай бит Коръәндә дә Аллаһ Тәгалә Коръәнне кадер кичендә бирде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна анзалнаху фи лейлатил кадр диде Аллаһ Тәгалә шулай бит. Без аны, ягъни Коръәнне кадер кичендә иңдердек диде. Шулай итеп, Рамазан аен Коръән айы дип әйтергә дә мөмкин. Һәм дә инде мөмкинчелек булганда, шушы Рамазан аенда намазда Коръәнне хатим кылу хәерле. Һәм шулай эшлиләр дә күп кенә мәчетләрдә, шулай бит Рамазан айы буена Коръәнне тулысынча укып чыгалар намазда. Һәм менә шушы таравих намазының килеп чыгу сәбәбе дә шуларның берсе, ул да булса намазда менә шулай итеп Коръәнне хатим кылу. Һәм безнең инде намазларыбызны да шуңа күрә Коръән укып без аларны намаз итәбез. Мәсәлән, җаназа намазында Коръән уку юк, шуңа күрә ул намаз булып саналмый. Ул дуга булып санала, җаназа намазы. Аны намаз дип әйтсәк тә, әмма анда Коръән уку юк. Безнең мәзһәбтә, Шафигый мәзһәбендә бар. Шулай ук инде безнең мәзһәбтә дә шулай бит, мәсәлән, Коръән уку ул шушы намазның нигезләре. Коръәннән нәрсә дә булса уку. Бу намазның рәкене шулай бит нигезе. Әгәр дә инде анда берәр нәрсә укылмаса, кыраат булмаса, намаз дөрес булмый. Шафигый мәзһәбендә Фатиха сүрәсе укылмаса, намаз дөрес булмый. Абу Ханифа мәзһәбендә бераз җиңелрәк. Фатиха сүрәсе булмаса да, әмма Коръәннән ниндидер эзекләр булса, намаз инде дөрес булып санала. Әмма нәрсәдер укылырга тиеш. Намазда Коръәннән укылырга тиеш. Шуңа күрә Коръән укып, Коръән шушы намазыбызның бер өлеше булып санала. Шуның өчен дә инде Коръән уку, намазда укыйсыңмы син аны, намаздан тыш укыйсыңмы? Бу инде мөселман кешесенең гыйбадәте һәм аның тормышында аерылгысыз бер өлеше булып тора. Шуңа күрә дә Рамазан айларында без Коръән укулар белән бизәсәк, әлбәттә инде ул дөрес һәм әйбәт булыр иде. Һәм шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, әгәр дә намазда укып булмаса, Коръәнне әлбәттә укырга була, шулай бит үзеңдә. Аны укырга була яттан, укырга була карап. Аллаһка шөкер, хәзер китаплар бар. Китаплар кул астында булмаса, телефоннарда бар Коръәннәр. Әгәр дә инде кагыйдәләрен белеп бетермәсәң, каләм бар, шулай бит, каләм белән тертеп барасың аяткә, ул укып бара, артыннан сәтә аласың, шулай бит. Мондай мөмкинчелекләр хәзер әлхәмдүлилләh бик күп. Шуңа күрә дә инде менә шулардан без файдаланырга, тырышырга тиешбез, мөхтәрәм кардәшләр. Инде Коръән укыган вакытта әлбәттә үзенең билгеле бер тәртипләре була. Ягъни онытмыйча тәртипләргә, билгеле бер тәртипләр белән укырга һәм аларга буйсынырга кирәк. Имам Газали рахимахуллаһ шундый тәртипләрне безгә әйтә. Коръән укыган вакытта дөрес итеп үзеңне тотарга кирәк ди. Иң беренчесе шулай бит инде тәһарәт әлбәттә. Коръәнгә тәһарәтсез кагылырга ярамый, сез беләсез шулай бит. Әмма яттан укырга мөмкин. Ләкин әгәр дә син савап телисең икән, аны тәһарәт белән эшләргә кирәк. Чөнки тәһарәт белән эшләгәндә ул инде гыйбадәт була, савап өчен була. Шулай ук, әгәр дә синең гыселең булмаса, син бөтенләй яттан да укый алмыйсың Коръәнне. Менә бу елларда бик күп сораулар килде. Хатын-кызлардан
Күрем вакытларында Коръәнне тыңласак буламы соң һич югында ди. Чөнки Рамазан аена туры килеп, шулай бит бер атна 10 көн Коръән укымыйча үткәрергә мәҗбүр алар. Хатын-кызлар. Аларга Аллаһ Тәгалә шундый сынау биргән. Коръән укый алмыйлар, яттан да, карап та, шулай бит инде. Чөнки күрем вакытында ярамый. Мәчеткә йөри алмыйлар, намаз укый алмыйлар. Әмма бу алар өчен тақва кеше өчен дип әйтик инде, ул бит зур югалту. Алар намаз укыган кеше, мәсәлән, мөселман кешесе намазын калдырса яки укый алмаса, ул бик кирсенә, шулай бит инде күңелсез була. Шуңа күрә шулай дип сорыйлар. Берәр ичмасам тыңлап кына булса да утырсак ярамыймы соң диләр. Инде тыңлап утырырга мөмкин бу очракта. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә гысыл тәһарәт белән шушы Коръәнгә керешергә кирәк. Кыйблага карап утырырга һәм инде утырырга кирәк шундый хушу дип әйтик, Аллаһ Тәгаләнең курку йөзе белән һәм кыяфәте белән, тәкәбберлек йөзе белән түгел. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Кемдә Аллаһ Тәгаләне зикр итүчеләр ди, басып, утырып яки ятып. Ягъни, әгәр дә мөмкинчелек булган очракта шулай бит инде, Аллаһ Тәгаләне басып зикр итү иң хәерлесе. Иң хәерлесе бу нәрсә? Намазны, Коръәнне намазда уку. Менә бу иң хәерлесе Коръәнне намазда укый. Мәсәлән, кеше яттан белә икән Коръәнне, аны намазда уку хәерлерәк. Бар шундай сахабалар, мәсәлән, бер безнең кеше турында шулай бит мәгълүм, ул бөтен Коръәнне бер рикагатьтә укып чыккан. Бер рикагатьтә бөтен Коръәнне шулай. Бу инде бик зур сынау. Әмма укыганнар шулай. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең үзендә мондай гадәт булмаган, ул озын-озын сүрәләр укыган. Озын сүрә дигәчтен ул Бакара сүрәләре шулай бит инде, ул Әл-Гымран сүрәләре. Аларны шулай итеп бер рикагатьтә укый торган булган. Һәм инде шулай итеп Коръәнне яттан белгән очракта аны намазда уку хәерлерәк. Басып уку шуны аңлата. Һәм дә утырып уку шулай бит. Икенче урында утырып уку тора. Әгәр дә син инде басып укый алмадың, намазда икән димәк, утырып карап укыйсың, бу шулай ук аҗр саваплы. Аннан соң инде савабы әзрәк була, ятып укысаң. Ятып та укырга мөмкин. Яткан җиреңнән шулай бит, мәсәлән, яклар алдыннан манда. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, мәсәлән, анабыз Айша радиллаһу анһаның аякларына шулай бит итәгенә башын куеп Коръән укый торган булган. Менә шулай итеп ятып та укырга мөмкин Коръәнне. Әмма инде бу очракта савабы әз генә кимрәк була. Шуңа күрә дә тақвалык кыяфәтен белән бу эшләрне эшләргә кирәк. Әлбәттә, инде бу очракта ниндидер матур киемнәр кисәң, яки анда исле майлар сөртенсәң, әлбәттә тагын да әйбәтрәк. Чөнки син Аллаһ Тәгалә белән сөйләшәсең, Аллаһ Тәгалә сүзләрен укыйсың, моны онытма. Икенче кагыйдәсе шулай бит инде, Коръәнне тулысынча укып тору хәерле, хатим кылып тору хәерле. Сахабаларның, мәсәлән, Усман радиллаһу анһу яки Абдуллаһ ибн Мас'уд, Зайд ибн Сабит радиллаһу анһум, алар Коръәнне укый торган булганнар, атнага бер тапкыр тулысынча хатим кылганнар. Атнага бер тапкыр. Әлбәттә, инде без моны булдыра алабызмы, юкмы, төрле кешенең мөмкинчелеге төрлечә. Әмма айга бер укып барырга була. Айга бер укып барырга була. Көненә, мәсәлән, анда ярты сәгать Коръәнгә багышласаң вакытыңны, син бер айда инде Коръәнне хатим кыла аласың, чыга аласың. Булдыра алган кадәр һич югында елына бер тапкыр булса да хатим кылсаң бик әйбәт булыр иде. Һәм шуңа күрә инде менә кешеләр тырышалар Рамазан айларында Коръәнне хатим кылырга, ягъни тулысынча укып чыгарга. Икенчесе, Коръәнне укырга кирәк, әлбәттә, инде тәртил үзенең кагыйдәләре белән, тәртипләре белән дөрес итеп укырга кирәк. Бу бик мөһим. Теләсәң ничек шулай бит уку, ул дөрес булмый, чөнки Коръәннең мәгънәсе үзгәрә, хәрефләре дөрес булмый. Һәм әгәр дә, мәсәлән, намазда имам да хәтта Коръәнне дөрес укымаса, аның намазы дөрес булмый. Һәй вакытта сорыйлар, менә хәзрәт, без басып торабыз имам артында, имам Коръәнне дөрес укымый, мәгънәсе үзгәрә. Бу очракта ничек? Шәригать буенча бу намаз кабул булмый. Әгәр дә мәгънәсе үзгәрерлек итеп, хаталы итеп укыса имам шушы Коръәнне, чөнки Коръән әйткәнебезчә намазның ул бер рекеннәре булып тора. Шуңа күрә инде дөрес итеп уку бу шулай ук инде
бик мөһим. Мөһим һәм аның кагыйдәләре шундый. Коръәннең аерым кагыйдәләре бар. Тәҗвид кагыйдәләре бар укый торган. Чөнки гарәп телендә ул андый кагыйдәләр юк. Мәсәлән, гарәпләр үзләре дә ул кагыйдәне өйрәнергә тиеш. Коръән уку кагыйдәләрен, тәҗвид кагыйдәләрен. Чөнки ул бөтен гарәп теленә кагылмый. Ул кагыла бары тик Коръәнгә генә. Шулай ук инде Коръәнне укыганда укырга кирәк җырлап. Җырлап укырга кирәк. Шулай бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, тавышларыгыз белән Коръәнне бизәгез ди. Зәйинул Коръән би асватикум. Ягъни тавышларыгыз белән Коръәнне бизәгез. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кем Коръәнне җырлап укымый ди, шул безнең арабыздан булмас ди. Ягъни Коръәнне укыган вакытта шулай ук махсус бер макам белән җырлап укыйлар. Аны шигырь сөйләгән кебек укымыйлар, шулай бит. Сезнең күргәнегез юк, шулай бит. Шигырь сөйләгән. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин дип. Алай итеп сөйләмиләр, шулай шигырь түгел. Инде укыган вакытта җырлап укыйлар Коръәнне макам белән. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр шулай ук Коръәннең тәртипләренә керә торган әйбер. Дүртенчесе, мөхтәрәм кардәшләр, Коръән укыган вакытта еларга тырышырга кирәк. Елау ул инде әйбәт гадәт ир кеше өчен дә, әгәр дә ул Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгалә белән бәйле булса, Аллаһ Тәгаләдән курку белән, гөнаһларыңны уйлау белән, тормыш максатлары, тормыш рәвешләрең турында шулай бит уйлау белән, синең инде күзләреңә яшь килсә, бу бик әйбәт. Димәк, синең йөрәкләрең әле, бәгырьләрең бик әле алай катып бетмәгән. Шуңа күрә дә Коръән укыганда елау ул мөхтәрәм кардәшләр әйбәт күренеш. Безнең сахабәләребез, мәсәлән, Абу Бакр радиллаһу анһу Коръән укыганда бик елый торган булган. Аның елаганын күреп башкалар елый торган булганнар. Ягъни Коръән укудан еламаганнар башкалар, аның елаганын күреп елаганнар. Чөнки шуның кадәр кеше елый, шулай бит ичкидәге изгеләнеп дип әйтик. Тик Коръән укыганда ул башкаларга да шулай күчә. Ул дөрестән дә шулай. Мәсәлән, синең яныңда бөтен кеше елап йөрсә, синең дә елыйсың килә башлый. Бар шундый әйбер. Инде кай вакытта теге мәйет күмгән вакытта, мәйтне җуасың, итәсең, яшь кеше булса бигрәк тә инде бөтен кеше елыйлар, әниләре, әтиләре елый. Шуннан соң бераздан синең дә монда бугазыңа тир килеп терәлә. Елыйсы килә башлый синең дә. Шуннан соң уйлап кайсың, бу кем соң миңа дисең инде, шулай бит нәрсәгә елыйм инде, бу бит минем бер кемем түгел дип, үзеңне шулай бит әзрәк кулга аласың инде. Чөнки бөтен кеше елагач, кайгыргач инде шулай бит. Ул шулай. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, менә бу Коръән укыган вакытта елау гадәте бар, хәтта киңәшләр бар шулай бит. Коръән укыганда елагыз, елый алмасагыз үзегезне елатыгыз, елата алмасагыз елаган булып утырыгыз дип, менә шулай итеп әйтелгән сүзләр бар. Бишенчесе, мөхтәрәм кардәшләр, Коръәндә бар махсус аятлар, аларны укыганнан соң, мәсәлән, сәҗдә кылырга кирәк. Бар шундый аятлар шулай бит. Шулай ук я булмаса анда ул 14 турында Коръәни Кәримдә хәзер инде ул сызып куелган, Коръәндә ул күренә. Шуңа күрә буларны укыганнан соң сәҗдәгә китәргә кирәк, хәтта намазда булсаң да. Намазда туры килә икән шулай бит, мәсәлән, аннан соң син тагын дәвам итсәң укуыңны, ул аятларны укыганнан соң син сәҗдә кылып алырга тиеш, басып яңадан дәвам итәсең аннан соң. Шуңа күрә дә бу аятларны, шуңа ул без инде чыкындырырга тиеш түгел, ул ваҗиб, мәҗбүри бу урыннарда сәҗдә кылу. Алтынчысы, Коръән укыган вакытта Коръәнне укый башларга кирәк, аъузу биллаһи минеш шәйтанир раҗим дип. Үзенең шулай бит һәр башлаган вакытта шушы сүзләр белән башларга кирәк. Һәм дә инде сүрә башлары булса бисмиллаһир рахманир рахим дип башлана. Шулай ук кайбер аятлар, аның инде мәгънәсен аңлаган кеше, ул аятларга җиткәчтер, мәсәлән, Аллаһ Тәгаләне мактаган урыннарда ул субханаллаһ дип мактарга мөмкин. Яки Аллаһ акбар дип әйтергә мөмкин, шулай бит. Тәбук турында аятлар булса, дуга кылырга кирәк, Аллаһ Тәгаләнән сакласын дип. Җәннәт турында яки нидер яхшылыклар, нигъмәтләр турында аятлар булса, Аллаһ Тәгалә насыйп итсен дип дуга кылырга була. Менә шулай итеп, инде мәгънәсенә карап, бу аятларда төрле менә шушы дугаларны кылып укырга киңәш ителә. Җиденчесе, Коръәнне укыган вакытта ишеңдән генә уку хәерле, ягъни телеңне һәм ирнеңне селкетеп, үзеңне ишетерлек итеп. Ни өчен? Чөнки мәчеттә укыганда, мәсәлән, син кешеләргә кымачауларга мөмкинсең. Кемдер, мәсәлән, телефоннан сөйләшеп утыра, кемдер кычкырыша анда, бәхәсләшә шулай бит. Дөнья турында сөйләшеп утыра, син аңа Коръән укуың белән кымачаулыйсың. Шулай бит, менә бездә була бит шундый вакытлар анда. Кемдер сөйләшеп утыра, кемдер берсе кычкырып Коръән укый башлый ана соң анда. Нәрсәгә итәсең син? Шулай сөйләшсеннәр инде.
Шуңа күрә камачаулау дигән сүз әлбәттә монда сүз бара, намаз укыган, башка Коръән укыган кешеләргә турында сүз бара. Инде әгәр дә син аларга камачауласаң, шигеннән уку хәерле. Әмма беркемгә камачауламасаң һәм рия булмаса, ягъни мактанам дип укымасаң, кычкырып уку хәерлерәк. Чөнки кычкырып укыганда файдасы күбрәк. Беренчедән, синең үзең укыганыңны үзең ишетеп хатаңны күрәсең. Икенчедән, син укыган вакытта әлбәттә син яңа фәрештәләр килә тыңларга Коръәнне, чөнки без әйттек, фәрештәләр Коръән укый белмиләр, алар кеше укыганны гына тыңлыйлар. Һәм инде өченчедән, укыган вакытта синең сулыш органнарың бөтенесе дә дөрес итеп эшли. Һәм организмга физик яктан файдасы күбрәк була. Шуңа күрә дә инде кычкырып уку хәерле, әгәр кеше берсенә дә камачауламаса. Әгәр дә рия булса, мәсәлән, укыган син тавышың матур ди. Син укыганда берсе тыңлап тора, мәсәлән, субханалла, машалла дип мактап та җибәрә сине шулай бит инде. Син моны ишетеп аласың, тагын да катырак тырыша башлыйсың инде. Шулай бит инде сузып, матур итеп, шулай бит. Бу очракта димәк инде шундый рия булса, мактану хисе туса, инде эчтән генә уку хәерлерәк. Әгәр дә син кеше өчен укый башласаң. Кай вакытта шулай була ул, мактап җибәрәләр дә, аннан соң тырыша башлыйсың. Һәм инде шулай ук әйткәнебезчә, Коръәнне, мөхтәрәм кардәшләр, җырлап уку хәерле дидек шулай бит. Матур тавыш белән өйрәнергә кирәк, моның өчен тырышырга кирәк. Кай вакытта кешенең моңы булмый. Әмма тырышса, Коръәнне матур итеп укырга өйрәнергә мөмкин. Ләкин әгәр дә кешенең моңы да булса инде тагын, сәләте дә булса, тавышы да матур булса, ул аның инде бизәк өстенә бизәк, шулай бит тагын да матур чыга. Бездә бит ничек, мәсәлән, матур тавышлы кешеләр, дикторлар булалар анда, шулай бит, яки анда киноларны, мәсәлән, тавышландыралар, шулай бит озвучивать итәләр, я башкасы. Әмма инде шушындый матур тавышлы кешеләр, җырга сәләте булган кешеләр, Коръән хафиз булсалар, Коръән укучылар, вагаз сөйләүчеләр булсалар, әлбәттә инде савабы күбрәк булыр иде. Кызганычка каршы андый таланты булган кеше, ул китә инде шулай бит башка өлкәгә, мәдәният өлкәсенә. Таланты булмаган кеше инде шулай бит бер каяда урын тапмаган кеше, ул инде хәзрәт, мулла була. Шулай бит Коръән укып, шулай итеп Коръән укып йөри, шулай бит инде кичәнеп анда карлыккан тавышлары белән инде. Нишләсең шулай бит инде. Шулай менә хәзерге вакытта ул мулла профессиясе ул бит инде кирәкле түгел, престижный түгел ул. Вот үзеңә урын таба алмасаң гына, кешеләр дә бит шуңа күрә теге акчалар эшләгәчтен, тормышларын багышлагач, әкрен-әкрен генә улыгайган көндә нитәләр дингә килә башлыйлар шулай бит. Әле берсе әйтеп тә куя, картайган көнемә ризык булыр ди шулай бит инде теге. Анда ашларга җирәй башлар, шулай бит әзрәк сакал үстереп җибәрә дә монда, шулай бит инде бөтә киядә. Шуннан соң инде все булды, килештергән, кеше өйрәтеп йөри башлый аннан соң. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, инде Коръәнне шулай бит матур тавышлар белән уку, ул шулай ук безнең Коръәнне бизәү. Һәм Коръәнне уку аркылы, тыңлау аркылы, аның матур тавыш белән уку аркылы без кешеләрнең күңелләренә керә алабыз. Бүген бит күп очракта Коръәнне аңламыйлар, укучы да, тыңлаучы да. Әмма менә шушы матур тавыш һәм маҗырлап уку белән син инде кешеләрдә мәхәббәт Коръәнгә карата ниндидер тартылу, өйрәнү теләге уятырга мөмкинсең. Менә шундый тәртипләре бар, мөхтәрәм кардәшләр. Иншаллах инде русчада сөйләп китербез. Аузу биллахи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня у нас очередная пятница. Альхамдулилля, она сейчас, эта пятница совпала с месяцем Рамадан. Поэтому, естественно, не упуская возможность, надо делать побольше благих, хороших дел, чтобы получить побольше награды от Аллаха Субханаху ва Тааля. И вот одна из таких возможностей получить награду от Аллаха — это чтение Корана во время месяца Рамадан и тем более вот в пятничные дни. Также в пятничные дни, как вы знаете, да, хорошо говорить салаваты посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Есть определенные суры, которые желательно читать в пятницу. Это сура Аль-Кахф, например, да. Вот таким образом, дорогие друзья, не надо упускать такую возможность получить лишнюю награду от Аллаха. Вы знаете, что за чтение каждой буквы из Корана будет по 10 савабов, 10 вознаграждений. Во время Рамазана это умножается на 70, то есть это 700 савабов. Поэтому просто сидя дома, читая что-то, мы можем получить огромное вознаграждение. Мы можем читать новостные ленты, за это никакого саваба не будет. Можем читать какие-то там чаты,
общие, да, саваба за это тоже не будет. Но если ты будешь читать Коран, за это, иншаллах, Аллах Та'аля дает награду. Это единственная книга, за чтение которой Аллах Та'аля дает саваб, вознаграждение. Даже если ты его не понимаешь. Сегодня же как раз поговорим о чтении Корана. Потому что Рамазан воистину считается месяцем Корана. Действительно, в мечетях оживляются чтение Корана. Многие сидят с Кораном, читают. Многие в намазе читают Коран, хатам делают. Мы так и так, то есть в намазе читаем Коран. Потому что Коран – это часть намаза. Без этого намаз будет недействителен без чтения Корана. Поэтому любой мусульманин знает что-то, отрывки какие-то из Корана, он вынужден это знать. Вы знаете, например, что до революции татарам было запрещено учиться в государственных школах. Потом уже придумали школы, где помимо обучения грамоте татар еще обучали христианству. Поэтому тогда появилась пословица «Укыган киши, чукыган киши». То есть тот, кто учился, как будто покрестился. Здесь была такая пословица. Это относилось именно вот к таким государственным школам. Но мусульмане что делали? Они, несмотря на запреты в государственных школах учиться, они открывали школы при мечетях. Мадресе, не государственные, да. И практически вот в каждом регионе были такие мадресе, при мечетях обучали. Поэтому грамотность среди мусульман была большой. Более 90%. Хотя среди основного населения российского грамотность составляла всего 15-20%. То есть в основном не умели читать и писать. Из-за чего это было? Из-за того, что мусульманину нужно читать Коран. А чтобы читать Коран, нужно знать буквы. Буквы Корана и татарского алфавита, они были одинаковые. Поэтому, обучаясь Корану или обучаясь татарскому, ты обучался автоматически уже чтению и Корана одновременно. Уже до школы дети знали определенные джузы из Корана, знаете, да, то есть обучали детей. То же самое сейчас практикуется в арабских странах. До того, как они уже идут в школу, 4-5 лет, там, да, 6-7 лет, они уже пару джузов из Корана знают. Детей отдают в мечеть, там их обучают муадзины, у них специально такая функция. И они не знают, читать не умеют, на слух. На слух, повторяют. Дети же быстро запоминают такие вещи. И вот учат постоянно. Поэтому Коран, смело можно сказать, самая заучиваемая книга. Не знаю, по статистике самая читаемая или нет, но самая заучиваемая – это однозначно. Потому что ни одну священную книгу, Писание от Аллаха, не знают так наизусть, как Коран. Например, в других конфессиях религиозных не принято учить священное писание наизусть полностью. Есть, которые знают, естественно, есть такие люди, которые знают полностью. Есть знают, отрывками читают, например. Закир Найк знает, например, Библию полностью. Но таких людей немного. Но Коран, то есть обязательно какая-то часть нашей общины, уммы, должна знать Коран наизусть. У таджиков, например, да, есть такая традиция, хотя бы одного из своих детей там много, сделать хафизом Корана. Поэтому среди них много хафизов. Такая традиция есть. У нас у татар нет такой традиции. Да, у нас надо сделать юристом, адвокатом, там еще экономистом, да, хотя бы одного из них. Там имамом, хафизом или еще что-то, это уже неважно. Вот поэтому, дорогие друзья, традиция такая, она есть. И поэтому читать Коран во время Рамазана, естественно, это наилучшая из наград. Когда есть свободное время, сел, читал. Сейчас, альхамдулилля, есть возможности. Например, даже в советское время были такие моменты, что старые Кораны дореволюционные уже износились, а новые не печатались. Оттуда из-за рубежа привезти не было невозможно. И что? Нет Коранов. У людей не было. То, что было, берегли. Оборачивали, берегли, так скажем, да. И что начали делать? Я видел такие, так сказать, даже не знаю, как назвать, там, как сборники. Люди фотографировали старый Коран, писать уже не умели на арабском. Фотографировали, и фотографии, как листы, потом не распечатывали, уж как там сделали, проявляли, да, и так далее, и крепили как листы. То есть из фотографий делали книги.
Может быть, кто-нибудь видел такие, может быть, нет. Где-то на картонку приклеивали, где-то прямо друг на друга приклеивали. Так. И получалась книга. Хафтиек, то есть какие-то суры из Корана таким образом делали, выходили из ситуации. Альхамдулилля, сейчас возможностей очень много. Можно и перевести Коран, и можно и здесь печатают уже, альхамдулилля. И, пожалуйста, в кармане у нас. Поэтому возможностей очень много. Но есть несколько правил, когда читаешь Коран, нужно вести себя определенным образом. Мы тут по-татарски уже какие-то правила рассказали. Сейчас правило касается самого Корана. То есть, как нужно относиться, когда ты читаешь Коран. Первое, когда ты читаешь Коран, ты должен понимать, чьи это слова. Ты должен понимать могущество и высоту той личности, которому принадлежат эти слова. То есть, это слова Аллаха Субханаху ва Тааля. Поэтому в советское время были такие там, да, даже не в советские, дореволюционные, Александр III, по-моему, если я не ошибаюсь, однажды он наплевал на портрет, однажды один солдат, там один человек в баре наплевал на портрет Александра III. Тогда в каждом баре висел его портрет. Так положено. То есть, а как сейчас висят портреты президентов, да, висят портреты. Его сразу же арестовали. Сразу же арестовали его, потому что оскорбил императорскую личность. Это все подсудное дело. Но император, это дошло до императора. Император его помиловал, сказал, то есть отпустить, ничего с ним не делать. Передайте, говорит, ему, что я тоже на него плюю. И сказал снять мои портреты из баров. То есть, чтобы в таких местах мои портреты не стояли. Понятно, люди напиваются и мало ли что там, да, может быть. Поэтому то есть, это проявление уважения к личности, даже к портрету человека, надписи человека там какого-то, да. А здесь же не просто человек. И это здесь сам Всевышний Аллах Тааля. Поэтому у нас отдельное отношение к Корану. Вы знаете, Коран сжигали, да, по Европе там. Даже у нас были несколько таких моментов. Как мусульман это взволновало? Потому что это слова самого Аллаха Субханаху ва Тааля. Если обижаются какие-то чиновники, так скажем, да, когда их портреты там что-то делают, то, соответственно, над книгой самого Аллаха Субханаху ва Тааля так издеваться, естественно, нельзя. Поэтому ты должен понимать величие того, кому принадлежат эти слова. Естественно, должно быть уважение и почтение к тому, кто сказал эти слова. То есть ты должен понимать и с большим трепетом и уважением подходить к аятам из Корана Субханаху ва Тааля, потому что это слова Аллаха Субханаху ва Тааля. Таким образом, дорогие друзья, мы не должны забывать именно о своем отношении к Корану. Потому что иногда забывается. То есть начинаешь его так таскать или еще что-то, или читаешь там уже прихрапку, так скажем, перед сном, там еще подобное что-то. Поэтому это должно быть с уважением. Третье, когда ты читаешь Коран, должно у тебя присутствовать сердце. То есть ты должен быть здесь, сейчас, с Кораном. Не блуждать где-то там в мечтах своих. Иногда автоматом можешь читать, тем более, когда не понимаешь, а сердце где-то ходит. И читаешь, там в детство вернулся, там машину починил, мусор выбросил, там, да, туда-сюда и так далее. То есть сердцем ты где-то в другом месте. Поэтому надо нахождение сердца в этот момент. Четвертое, конечно же, нужно размышлять. Конечно, мы с вами сказали, что не понимаем, о чем там говорится. Есть некоторые люди, которые читают, например, сейчас параллельно же, альхамдулилля, есть такие Кораны, где арабский, а рядом идет смысловой перевод. Русский, по-татарски там, в любом языке. То есть можешь какой-то аят прочитать, и все, смотришь смысл. А в телефоне вообще удобно. Есть там программы, да, нажимаешь на какой-то аят, сразу перевод выходит. Мало того, кто вообще это арабский понимает, там, да, можно нажать, например, на тафсир, например, Ибн Касира. И там уже вот такой вот момент, то есть сразу тебя выходит, о чем этот аят там и так далее говорит. И ты уже всю транскрипцию можешь посмотреть. Поэтому есть такие возможности для размышления, когда читаешь, можешь читать и размышлять. Это лучше, чем просто так. Здесь за количеством гнаться не надо тогда. Здесь надо за качеством гнаться в таких случаях.
Лучше один аят прочитал и понял, чем прочитал весь лист и ничего там не понял. То есть ты гонишься за савабом, по идее, а упускаешь очень такой важный момент. То есть это когда ты ходишь, например, по земле собираешь мелочь, монеты, да, хотя можешь одну бумажку подобрать, и все. И ты уже собрал, так скажем, да, то, что остальные собирали там весь день. Поэтому нужно понимать, где эти савабы зарыты. Али рады Аллаху анху говорил: нет блага в таком поклонении, которое лишено понимания, как нет его и в чтении Корана, которому не сопутствует размышление. Поэтому, когда ты читаешь Коран, то есть должен, естественно, размышлять над этим. Пятое – стремление понять. Как мы уже сказали, люди, которые не владеют арабским языком, тяжеловато, конечно. Даже тем, кто владеет, может быть тяжело. Один араб тоже говорит, когда имам в Татарстане объяснял суру, да, ат-Тарик. Есть такая сура, да, бисмиллях, вассамаи ват-Тарик, да, то есть там говорится, клянусь небом и Тарик. Что такое Тарик? Он говорит, имам объяснил, что это звезда на небе, Тарик, яркая звезда. А араб говорит, какая это звезда? Тарик – это, говорит, тот, кто стучит. То есть слово «тарака ятруку» – это стучать по-арабски. Поэтому араб понял это слово как «тарик», то есть стучащий. Он говорит, переводит, говорит, неправильно, говорит, этот имам. Это, говорит, стучащий. Но в самом Коране дальше говорится «ан-наджму thaqib». Что такое тарик? Это, говорит, звезда. В самом Коране объясняется, что это звезда, а не стучащий. Поэтому араб, например, просто слушающий, он может слушать как араб, например, как, да, но может быть такие моменты, которые не просто не хватает твоего языка. Поэтому арабу тоже приходится изучать смысл Корана, посмотреть, что это означает там и так далее. Тем более есть временное отличие, да, тогда как что-то говорилось, как сейчас, например, да, и так далее. Поэтому, альхамдулилля, сейчас вот это вот можно стараться понимать и размышлять над этим. Также надо сторониться того, что мешает тебе понимать Коран. Это прежде всего какие-то причины элементарные, да? Что-то тебя отвлекает, например. Ты смотришь телевизор и Коран читаешь. YouTube включил и Коран читаешь, например, и так далее. И тому подобные вещи. Также нужно стараться, конечно же, все убрать из сердца, что тебе мешает. Лишние мысли там и так далее. Седьмое. Ты должен понимать, все, что говорится в Коране, оно обращено к тебе лично. Поэтому не надо читать, когда ты читаешь про ад, читаешь кафиры в фату, альхамдулилля, там, да, это к тебе обращено. Когда читаешь про рай, вот мое место там, да, все. Гарантии уже так. Когда про ад читаешь, то потому что говорили, почему, говорит, сахабы были богобоязненные? Табигины говорили, да? Табигины говорили, потому что, говорит, когда они читали про ад, они думали, что это про них. Когда они читали про рай, они думали, что это про других. То есть у них гарантии такой не было. Поэтому они понимали, что это обращено к ним. И все воспринимали как к нему обращенные. Иногда мы читаем Коран, там, это такому арабу, это тому, это сему, там это пророку было сказано. Нет, это все обращено к тебе. Поэтому должен напрямую как бы понимать это и действовать. Восьмое, конечно же, воздействие на сердце. Когда читаешь Коран, ты должен, чтобы это действовало на твое сердце. Как это действует? Через размышление, через практику, да, через применение и так далее. Не просто прочитал и забыл. Потому что пророк саллаллаху алейхи ва саллям предупреждал, что перед судным днем будут люди, которые читают Коран, но их Коран не будет выходить дальше горла. То есть это просто люди, которые читают. Это не хафизы. Хафиз Корана, как объяснял Ибн Мас'уд рады Аллаху анху, это тот, кто выучил и соблюдает. И больше всего соблюдает, чем выучил. Потому что, может быть, человек не выучил, но соблюдает Коран. А может быть, человек выучил, но не соблюдает его. Поэтому хафиз – это прежде всего соблюдающий нормы Корана. Поэтому это тоже, дорогие друзья, мы должны в своем сердце закрепить и применять в жизни, и соблюдать. Коран – это не просто для, чтобы мы таскали вот так вот и говорили там, да, хвастались и так далее.
Однажды, когда я стоял на улице еще студентом, ко мне подошел один татарин и говорит, он сам чертит в общем. Не чертила, а чертежник, да, который чертит, не знаю, кем он там. Этому учился, в общем, где-то, может, какой-нибудь там архитектор, еще кто-то, и так я не понял. Он чертит какие-то схемы, там, если, говорит, помощь нужна, говорит, обращайся. Я говорю, гуманитарий, там, туда-сюда, мне это не надо. Ну, ладно, он говорит, есть, говорит, он мне начал рассказывать, открытие. Есть, знаешь, говорит, что есть такая книга, говорит, ученые, говорит, выяснили, что там, говорит, все написано. Научные открытия, там туда-сюда и так далее. Там, говорит, все есть, говорит, все есть там, говорит, исторические там какие-то моменты. Я слушаю, а какая это книга? Говорю, что это за книга? Это, говорит, Коран, оказывается. Для него это было открытие. Почему? Он по-татарски разговаривает. Я думал, как он не знает про Коран? Оказывается, это крещеный татарин. Он про Коран не знал. И когда он услышал про Коран, прочитал, что там написано, да, какие-то открытия и так далее, для него это было открытие. И теперь он хочет этим поделиться. Я говорю, вот такая книга, говорит, есть, ты, говорит, знал об этом там и так далее. Я сначала не говорю название книги, меня заинтриговал, а потом Коран, говорит, все, я говорю, знаю, говорю, мы мусульмане, говорит, это наша книга, говорю, священная и так далее. А он не знал об этом, потому что ни в семье его этому не учили, взрослый человек в советское время тем более вообще не знал. Поэтому вот для людей, которые впервые открыли, да, и так далее, для них, конечно же, это очень важно. Но для нас, которые мы уже привыкли читать Коран, мы тоже должны обновлять свое отношение, свои чувства в сердцах к Корану. Потому что, дорогие друзья, иногда потом это превращается в какую-то просто обыденность. Нельзя, чтобы это превращалось в обыденность. Надо, чтобы каждый раз с новыми чувствами, подходом это было сделано. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.